Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Бирюкова Мәрьям Расим кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 25 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әти-әнисе, әбисе, апасы Лилия җизнәсе Рамил, племянницасы Ләйсән һәм племяннигы Илһам котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бар гомеремне, җанымны да бирергә кызганмаган алтын алмадай сеңерем дә инде ширек гасыр гомер чигенә җитте. Әткәй-беләнкәй мине бәхетле итеп 25 ел элек татлы сеңелемне дөньяга тудырдылар. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, ул медицина көллиятендә белем алды. Олы җанлы, киң күңелле кеше буларак, сайлаган хәлләренә тугрылыклы калып, ул бүген дә терапия бүлегендә шәфкать туташы буларак эшләп килә. Гомер барышында үзенең сөйгән ярын очратып матур гаиләсендә кырып өлгерде. Үзе сыман күркле булган ике кызлары да туып, бәхетле әни иттеләр аны. Гаиләсендә яратылган хатын гына түгел, бик кадерле булган килен дә ул. Шөкер Алла, әти-әни биргән тәрбиясе аркылы ул кайнанасы белән дә бик тату килеш яши. Минем беренче сердәшем, олы таянышым, җанымны җылытучы кыз кардәшем бар булуы бик бәхетле кыла. Әгәр ул тормышта булмаса, нишләр генә идем дип уйлыйм. Рәхмәт Раббым аның бар булуына. Яраткан, кадерле, сөекле оныгым, кызыбыз, сеңелем. Ел арты еллар узып, гомер юллары шушылай үтеп бара. Менә инде сиңа да 25 яшь тулды. Бу гомернең бик дәртле, шул ук вакытта күркәм мәле. Аллага шөкер, 25 яшеңә җитеп син җитәрлек биеклекләреңне алдың. Сөекле онык, яраткан бала, кадерле сеңел һәм апа, хөрмәт ителгән килен һәм аеруча яратылган хатын да була алдың. Аллаһ Тәгалә ярдәме белән 2 тапкыр горур булган әни исемен дә йөртәсең. Без синең тырышлыгыңа сокланып, күзләребез генә тимәсен дибез. Киявебез белән арагызга начар кеше сүзе, кеше күзе тимәсен. Безнең өчен сез һәр вакыт көтеп алынган, сагынып алган хөрмәтле кунаклар булачаксыз. Без сезне барыбыз да бик яратабыз. Бәйрәмеңдә иң мөһиме саулык, исәнлек, җан тынычлыгы, шатлыклар, олы бәхетләр телибез. Барысы елларың киң булсын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт сезнең өегезне читләп узсын. Начар кешеләрдән үзе Раббым араласын. Ничек инде картаймаска? Оныкка 25 тулды. Шөкер Алла, тулы хатын балабыз инде булды. Ирең белән бер-береңә таяныч тик булыгыз. Хөрмәт һәм мәхәббәттән тик ыягызны кырыгыз. Сөелеп кенә ул тигез бармас гомерләр. Кай вакытта сынаулар да башыгызга тиярләр. Ләкин бергә булсагыз, барысын да җиңәрсез. Алтын һәм дә бриллиант туйга пар кышлардай җитәрсез. 25 яшың котлы булсын, изге теләк кабул ит. Балакаем, 100 яшеңә исән имин барып җит. Хөрмәтле Мәрьям Расимовна, изге теләкләргә ихластан без дә кушылабыз. Бүләккә матур җыр юллыйбыз, кабул итеп алыгыз. Дусларың, яуақытлау гүл шешекләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың.
туган күндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Уйта гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын, һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Уйта гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Уйта гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйта гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Мәңге